кодагында бүгін бір генә сұрау. Татарстанда имин шәһәр программасын камилләштерү. Рөстәм Миңнеханов сүзләренә караганда, халык иминлеген саклау әһәмиятле бурыч. Это сегодня самая эффективная система, которая позволяет нам, чтобы люди спокойно детей на улицу пускали, сами спокойно ходили, да? Вот, мы же видим 1700 с чем-то преступлений за счет камер. И это еще фактор такой, что наличие камер и быстрого реагирования – это сдерживающий фактор. Камерлар ярдәмендә Яршаллыда мәңгелек утны сүндергән яшүсмерләрне табалар. Казанның ТЭЦ урамындагы юл фаҗигасендә кем гаепле икәнен ачыклыйлар. Шулай ук башкалада бер кешенең машинасына шартлаткыч куючыны табалар. Быелның 3 айында Татарстанда камерлар ярдәмендә 502 җинаять ачыкланган. Наличие камер, с одной стороны, зачастую Камера булу бер яктан хукук бузарга, җыенучыларны туктатып кала, икенче яктан кылынган җинаятләрне ачыкларга ярдәм итә. Тикшерү эшләренең 3-тән 2 чирагында видео күзәтү камераларын файдаланабыз. Видеокамеры помогли сотрудникам своевременно вмешаться, предотвратить преступные деяния. Бүген Татарстан буенча 67 меңнән артык видео күзәтү камерасы урнаштырылган. Гомумән, Имин шәһәр проекты бездә 2004 елда Казанның 1000 еллык алдыннан барлыкка килә. Соңгы 5 елда гына аны үстерү өчен 2 миллиард сум акча тотыла. Хәзерге вакытта ул 40 системаны үз эченә ала. Все камеры условно можно разделить на 5 разных направлений. Әлеге проект 5 юнәлеш буенча алып барыла. Җәмәгать урыннарындагы камералар, урам, парк һәм скверларда иминлекне тәэмин итә. Икенчесе күп фатирлы торак йортлардагы камералар. Алар ишек алдындагы тәртипне саклай. Өченчесе тимер юл, автовокзал, күперләрдә. Дүртенчесе социаль объектларда һәм коммерцияль объектлардагы камералар. Камеры, которые установлены на коммерческих объектах, магазинах и торговых центрах. Системаны тагында нәтиҗәле итү өчен белгечләр берничә алым тәкъдим итә. Башта хәзер файдаланыла торган барлык техник чараларга ревизия ясау, видео күзәтүнең бердәм платформасын булдыру, акыллы домофоннарны күбрәк кую, архивтагы видео язмаларны соратып алу кагыйдәләрен үзгәртү диләр. У комплекса «Безопасный город» большой потенциал. Сотрудники правоохранительных органов имеют возможность оперативно получать информацию о ситуации на территории и при необходимости использовать материалы видеокамер в следственных мероприятиях. Президент цифра министрлыгына кулланылыштагы камераларны тикшереп чыгу бурычын куйды. Шулай ук алар район шәһәрләр белән берлектә Имин шәһәр проектының 2025 елга кадәрге үсеш концепциясын төзергә тиеш. Рания Абдрахманова, Давид Абдуллин, Яңа гасыр каналы.